Yoңалықлары вақыты студияда Лесен Галиева исенмісіз. Бүгінгі шаралышының төп темалары. Қолабызда жеңі күнін бейрем еттілер. Yoqtaşlarыбыз Советлар Союзы геройларын данлыйлар. Урсалы мәктәбінде Суғышчан дан музейі ашылды. Кыю сугышчыларыбызга һәм үзләрен аямыйча көн төн эшләгән тыл хезмәтчәннәренә канлы сугышта үз гомерләрен жәлләми, батырлык һәм бердәмлек нәтиҗәсендә җиңү язу бүләк иткән кешеләр турында хәтер яшәтү, исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен белү безнең изге бурыч. Аяз күк йөзе бүләк иткән әби бабаларыбызны онытмау йөзеннән ел саен илебезнең һәр почмагында май дәвамында җиңү язына багышланган чаралар уза. Шуларның иң зурысы әлбәттә 9 май көнендә үтә. Бөек җиңү бәйрәменең 78 еллыгы Әлмәттә ничек узганын Әлинә Хәсәншина сөйли. Җиңү көнен әлмәтлеләр мәңгелек утка кәнәфер китерүдән башлады. Биргә иртәнге җыйдан халык агыла һәм яу кырларында шаһит киткән солдатларны искә ала. Үткәннәрне, тарихыбызны барлаучы, искә алучы илебезнең иң төп бәйрәме әлбәттә Бөек Җиңү көне. Аяз күк йөзебез өчен көрәшүчеләрне искә алучы 9 май көне һәр буын өчен бик кадерле һәм якын бәйрәм. Җиңү бәйрәме ул шатлыклы күз яшьләре. Бу көн һәр гаилә кадерләп саклый торган хәтер. Ул безне тагын да берләштерә һәм бернинди сынаулар алдында да югалып калмаска өйрәтә. У меня много родственников служили. Ну, самое главное для меня отец. Отец в 41 году был мобилизован на фронт. В 43 году пришел раненый. Много его братьев тоже не вернулись. Безнең бурыч җиңүнең нинди бәягә яланганын аңлау, ватан азатлыгы өчен башын салганнарны онытмау, арабызда яшәүче ветераннар турында кайгырту. Һәр кемнең гаиләсенә кагылган бөек ватан сугышының тәмамлануын, җиңү язы бүләк иткән әби бабаларыбызны искә алу, хөрмәтләү, ватан пәрвәрләр үстерү, патриотик тәрбия бирү чарасы да булып тора. Бүгенге көндә дә шушындый зур бәйрәм итеп искә алу яшь буынга әлбәттә киләчәктә аларга тарихыбызны онытмаска, үткәннәребезне һәр вакыт искә төшерергә, әби бабаларыбызны безгә тынычлык бүләк иткән әби бабаларыбызны, аларның хезмәтен, аларның батырлыкларын һәр вакыт искә төшерер өчен бу бәйрәм бик кирәк булды, кирәк һәм кирәк булачак. Җиңүнең нинди бәягә яланганын аңлау, ватан азатлыгы өчен башын салганнарны онытмау, арабызда яшәүче ветераннар турында кайгырту безнең бурыч дип биргә килүчеләр. Чыннан да беркем дә онытылмый, бер нәрсә дә онытылмый дигән сүзләр әлеге истәлекле көн символына әверелде һәм мәңгелек утка чәчәк белән килүче парадларда катнашучыларның күңелләрендә яши. Наша земля обрела свободу от немецко-фашистских захватчиков. Бәйрәм парады Ленин мәйданында узды. Биредә Мәскәүдә Кызыл мәйданнан җиңү парадының туры трансляциясын карарга була иде. Районның хәрби комиссары Ришат Сабировның докладыннан соң җиңү көненә багышланган митинг башланды. День Победы – это день памяти тем бесценным жертвам, которые дали нам право на будущее. Это день победы над мировым злом в войне, которая охватила весь земной шар, и в которой именно нашим дедам, прадедам, отцам было суждено сыграть решающую роль, заплатив при этом самую высокую цену. Республика җитәкчесе илебезнең оборона министры котлауларын укыганнан соң парад башланды. Гадәттәгечә маршны студентлар, мәктәп укучылары башлый. Аны хукук саклау органнарының шәхси составлары, запастагы офицерлар колонналары дәвам итә. Театраль тамаша, күңелгә үтәрлек видео язмалар күрсәтеп, җырлар, биюләр белән үрелеп барды. Сугыш елларында Әлмәт һәм Акташ районы комиссариаты тарафыннан хәрби кешеләргә 18 мең ярымнан артык кеше чакырыла. Шуларның 8 мең ярым кеше һәлак була яки хәбәрсез югала. 10 меңе генә фронттан туган якларына әйләнеп кайта. 1418 көн һәм төнне барган сугышка үз өлешен керткән якташларыбызның берсе Зәкия Туешова. Бөек җиңү көнендә әлеге шәхес истәлегенә калабызда мемориаль такта ачылды. ТАССРның халык артисты, режиссер, Бөек Ватан сугышы ветераны Әлмәт шәһәренең мактаулы гражданины Зәкия Туешова истәлегенә мемориаль такта ачу тантанасында район башлыгы Тимур Нугуманов та катнашты. Символично, что в год 78-й годовщины мы открываем памятную табличку
во-первых, ветерану Великой Отечественной войны, человеку, который прошел фронт, который действительно не понаслышке знал, что это такое, и самое главное, конечно же, человеку, который внес огромнейший вклад достойно в развитие искусства в Альметьевске. 9 май бәйрәмнәре җиткәндә һәр вакытта да Зәки апа безнең белән бигрәк тә якын аралаша иде. Театрның бөтен репертуар спектакльләрен карап килә иде, дип Зәки Туйшевны элеккеге хезмәттәшләре искә ала. Ул сугыш ветераны. Ул чыннан да сугышның беренче көннәреннән катнашкан, үзе теләп сугышка киткән кеше. Ул медсестра булып хезмәт иткән. Шулай булгач ул сөйләдер үзенең тормышын, ничек алга сызыктан фронтның солдатларны алып чыкканнарын, ничек аларны саулыктырганнарын тына сөйләдер. Урта буын артистларының ярты гомере Зәки апа Туйшева белән үткән. Ул чираттагы режиссер, соңгы елларда баш режиссер булып эшләгән кеше. Зәки Туйшева 1951 елдан Әлмәт драма театрының артисткасы булып эшли, ә инде 15 елдан ул режиссер вазифасын башкара. 9 май һәркем өчен зур бәйрәм. Геройларга һәм сугыш корбаннарына, тыл хезмәтчәннәренә рәхмәтебезне һәм хөрмәтебезне белдерү йөзеннән шәһәр урамнарын тутырып халык агыла. Ил күләм мөһим бәйрәм һәркемнең күңеленә хуш килерлек программадан тора. Калабыз халкы һәм кунаклары өчен әзерләнгән күңел ачу программасы яшьләр үзәге мәйданчыгыннан Каракүз скверына кадәр оештырылган иде. Ленин мәйданында үзәк сәхнә урнашты һәм төп бәйрәм программасы узды. Ә Ленин урамының кайбер йортлары каршында җиңү тавышлары, 1945 елның язы горурлык тормыш, үзебезнекеләрне ташламыйбыз программалары оештырылган иде. Ленин урамында урнашкан мәйданчыкларның берсендә фотозона да оештырылган иде. Бирдә теләге булган һәркем Әлмәт районында яшәүче милләт вәкилләре белән фотога төшә алды. Иҗтимагый хәрби патриотик оешмалар һәм шәһәр предприятиеләре күргәзмәсе, пионерлар оешмасы экспозициясе, гастрономия ярминкәсе тәкъдим ителде. Җиңү битләре арт кунакханәсе, һөнәрчеләрнең сату күргәзмәсе дә эшләде. Теләге булганнар мастер-классларда катнаша, солдат җыры фестиваленең тамашачысы була алды. Кичке программаның тамашачыларын марш төркеме чыгышы куандырды. Аларны татар эстрадасы йолдызы Иркә чыгышы алыштырды. Бүгінгі бәйрәмдә мин тамашачы гына түгел. Иртәннән бирле үзем биим, кешеләргә бәйрәм ясыйм. Мин бик шатмын. Безнең шәһәрдә бик яхшы нәрсәләр үткәрәләр бу бәйрәмне һәм калган бәйрәмнәрне дә. Шуңа күрә мин бик шат. Мин Әлмәттә туганымны. Гадәттәгечә, Әлмәттә барлык бәйрәмнәрдә зур оешканлык белән уза. Бу калабыз белән горурланырга тагын бер сәбәп, ди Казанда укучы Әлмәт егете. Я приехал из Казани сюда в Альметьевск, потому что это мой родной город, чтобы увидеть такой шикарный концерт. Я обычно просто знаю, что на 9 мая Альметьевск умеет организовывать праздники вообще, в принципе. И все, в принципе, городские праздники тоже, то, что Татнефть спонсирует, мне очень все нравится. Такие вот реально хорошие праздники, мне они очень нравятся. Прям выступления на высшем уровне, и группы тоже хорошие приглашают. Чыннан да артистлар чыгышлары беркемне дә битараф калдырмады. Берәүләр кушылып җырлады, икенчеләр истәлеккә видео төшерде. Һәркем күңел ачу программасыннан ләззәт алды. Все понравилось. И первая группа, и вторая прям вообще нас зажгла. И эти ребята с Октябрьска тоже очень нравятся. Вообще очень все замечательно. Просто надо любить людей, и все будет замечательно. Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм яу кырында шаһит киткәннәр хөрмәтенә салют атылды. Әлмәт картиналар галереясында совет офицеры, артиллеристы, полковник, Бөек Ватан сугышы герое һәм якташыбыз Бари Йосипов бюсты ачылды. Күргәзмәдә без дә булып кайттык. Якташыбыз Бари Абдулла улы Йосипов Бөек Ватан сугышы каһарманы, атаклы Катюшалар командиры, артиллерист, полковник буларак тарихка кирип кала. Уникаль бюст авторы скульптор-монументалист Вера Мухина соңрак гвардия полковнигының яраланган башы сугышның чын йөзе дип яза. Этот бюст, который сегодня мы встречаем на нашей земле, в нашей картинной галерее, для нас, для альметьевцев, это знаковое событие. Таких героев, земляков, единицы, но их знает вся страна.
Әлеге идеяга инде берничә ел ул Бари Йосыпов турында китапны яңадан бастыру уеннан башлана. Аннан скульптураны геройның туган ягына кайтару хакында сүз килә. Беренче тапкыр бюст 1996 елда Третьяков галереясеннән кайтарыла. Әлеге экземпляр Рус музее Санкт-Петербург шәһәреннән. Аны монда әлбәттә калдыруы, аның бюстын калдыруы. Халыкка аның тормышы халыкка үрнәк булыр. Тантанада район администрациясе, Татнефть компаниясе, ветераннар советы вәкилләре, туган якны өйрәнүчеләр клубы әгъзалары, Бары Йосыпов туганнары катнашты. Сугыш темасын үткән вакытта мин һәрвакыт балаларга шушы безнең гаиләбездә булган вакыйгаларны һәм Бары Йосыповның тормыш юлы, аңарга презентациялар ясап, һәм аның эшчәнлеген балаларга мин һәр елны сөйләп килдем. Бары Йосыповның оныгы Олег Йосыпов чара кунакларына рәхмәт белдереп, бабасының яшьләр өчен үрнәк булырлык кеше булуын билгеләп үтте. Якташыбыз Бары Йосыпов бүген дә исән. Аның турында хатирәләр безнең телләрдә, аның батырлыгы безнең йөрәкләрдә, чөнки каһарман батырлыгы үлемсез. Җиңү көне уңаеннан Урсалы мәктәбендә сугышчандан музей оештырылды. Музей стендларындагы эксклюзив экспонатлар белән киләсе сюжетта таныштырабыз. Ул музейны тулыландыру һәм баету буенча 2 ел элек мәктәптә ремонт ясаган чүк экспозицияләрен булдыру буенча да зур эш башкарылган. Музейны ачу балалар, Урсалы халкы һәм Высота 116 эзләү отряды табышлары ярдәмендә мөмкин була. Музейның ясауның төп максаты булып тора бит инде үзебезнең мәктәп балалары, тирә-яктагы балалар белән укучыларны шушы музейга алып килеп, менә шу тәрбия чараларында куллану. Алар безнең Бик Ватан сугышы турында кинозалардан яисә башка җирдән генә күреп түгел, үзләре шушында сизеп, һәр экспонатны кулларына тотып карап, шуның аша үзләрен күңелләр аша, хисләр аша сиздерсеннәр өчен. Фотосурәтләрен күзәтсәк, аларның берсе дә исән түгел инде, хәтер мәңгелек. Әлеге экспонатлар Волгоград, Мурманск шәһәрләрендә һәм Крымда экспедицияләр барышында табылган. Биредә 50-гә якын экспонат җыелган. Алар арасында 42нче елны һәлак булган 5-2 фронт бомбага тотучы очкычның шассисы, орденнар һәм медальоннар планшеты булдырылган. Иң кыйммәтлесе геройның инициаллары бастырылган медальон. Цель этого музея, чтобы сами ученики проводили здесь уроки истории. А также затрагивали те времена и гордились своими дедами, прадедами, бабушками, прабабушками. Хәрби дан музейын оештыручылар сүзләренчә, иң мөһиме геройларның батырлыгын истә тоту. Халкыбызның батырлыгы хакында сөйләп, Урсала мәктәбендә зур тәрбия эше алып барыла. Шушы авыр сугыш елларын онытмас өчен, балаларны патриотик яктан тәрбияләү өчен, шушы күргәзмәләрне күреп, бөтен Урсалы авылында сугышка киткән бабаларын онытмасын өчен бу музей безгә бик кирәк иде. Җиңү көне барыбыз өчен дә милли бердәмлек, хәрби дан, каһарманлык символы булган, илебез тарихына мәңгелеккә уелып калган иң олуг бәйрәмебез. Азнакай районыннан гына да фронтка 16 меңнән артык кеше киткән. Аларның 8 меңнән артыгы яу кырында ятып калган. Бөек җиңүнең 78нче язын Азнакай халкы ничек каршы алды? Алдагы сюжетыбыз шул турда. 9 май бәйрәме мәңгелек ут янында җиңү мәйданында башланып китте. Биредә Бөек Ватан сугышы каһарманнарын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Алга таба җиңү паркында билгесез солдат һәйкәленә чәчәкләр куелды. Юбилейный стадионында бөек җиңүнең 78 еллыгына багышланган тантаналы чара узды. Балалар катнашында театральләштерелгән күренеш, җыр-биюле чыгышларны халык яратып, дулкынланып, күз яшьләре аша карады. Дети войны, в сердце маленьком горе бездомное, в сердце словно отчаянный гром, ленинградский гремит метроном. Илгә җиңү яулаган ветераннарны, тылда армый-талмый хезмәт куйган апаларны, тормышның бар михнәтен татыган сугыш чоры балаларын һәм барча азнакайлыларны җиңү бәйрәме белән муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин котлады. Барчагызны да чын күңелдән бөек җиңү бәйрәме белән тәбрик итәм. Быел без Бөек Ватан сугышында җиңүнең 78 еллыгын билгеләп үтәбез.
yıllar nişik kine tiz uzmasın. Жеңу күні көңілдерімізде мәңгі яши һәм яшәячәк. Тантаналы чарада шулай ук Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев та катнашып, район халкына теләкләрен җиткерде. Еллар узган сайын ветераннар сафы сирәгәя. Бүген Азнакай районында 2 бөек ватан сугышы ветераны, 101 тул калган ветеран, 3000гә якын сугыш чоры балалары яши. Килде ул көн горур күкрәкләрдә орден, медальләргә уралып. Әйе, ул көн килде һәм бүген ветераннарга хөрмәтебезнең иң зурысы. Бәйрәм белән сезне, Нурулла абый. Бүген миңа 86 яшь булса да, мин шул бик ватан сугышының сугышта һәлак булган әтиебезнең ятим баласы дип саныйм үземне. Тынычлык телим, чтобы тыныч булсын дөньялар. Бала чагалар ятим калмасын. Менә әти сугышка киткәндә миңа 5 яшь тулмаган ел. Менә хәзер 87 яшь була скоро. Кичке якта Азнакайлыларга Алмаз һәм Зөлфирә Мирзаяновлар иң матур чыгышларын бүләк иттеләр. 9 май киченең кульминацион мизгеле бәйрәм салюты булды. Бүгінгі шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.